Менә шушы ак чәчәкләр ул безнең Гөлҗаһидә, Мансур врачларыбызга багышланган матур әсәр. Гөлҗаһидәнең әнисе урынына калган Сахиб Җамал Түтейне миңа анда уйнарга туры килде. Сезгә барыгызга да сәламәтлек теләп, яшәргә кирәк, балам. Сахиб Җамал Түтей җыры. Тормыш юлы сикәлтәле, шыма юллар бик сирәк. Катлаулы шулшы юллардан тайпылмый бару кирәк. Ул чәчәк аталанлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам. Ул чәчәк аталанлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам. Язмыш безне һәр чаксыный, камчылап хәтта кыйный. Түзә алсаң барысына, бик кыйммәт хакын түли. Ул чәчәк аталанлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам. Сабыр төбе сары алтын дип юкка саналмаган. Зиннәтле вә яхшы кеше сабырлардан саналган. Ул чәчәк аталанлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам. Ул чәчәк аталанлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам. Язмышлар бик катлаулы, яшәргә кирәк, балам.